шәпме? Кәефегез шәп булса, мин сезгә бер әкият сөйләргә телим. Борын-борын заманда, кара кәҗә команда, ала карга үрәтник, кара карга дисәтник, саескан сутник чакта. Кирәкми әкият! Чү, бу нинди тавыш? Кем тавышы? Бу мин! Ә, Гафият! Кирәкми әкият! Әкият кирәкмәсә, аны кешеләр уйлап чыгармаслар иде, Гафият! Аны җүләрләр уйлап чыгарган! Ай-яй-яй, Гафият! Шундый сүзләрне кем өйрәтте сине, Гафият? Үзем өйрәндем! Бик начар нәрсәгә өйрәнгәнсең, Гафият. Эй! Әйдәгез әле, дуслар, Гафият кебекләргә гыйбрәт булсын, Гафият турында әкиятне уйлап чыгарыйк. Димәк, Гафият турында әкият. Опа! Минем исем Гафият, мин матур һәм мин зирәк. Мин яратмыйм әкият. Әкият миңа ни кирәк? Шүрәлене кем күргән? Кая ул дию җенне? Юха елан кәрләне уйлап чыгарган җүләр! Ни диде? Шүрәлене кем күргән дидеме? Ничек инде кем күргән? Тукай минем турында язган. Бу адәм баласы беркайчан да әкият укымаган микәнмени? Туктале, убырлы карчык янына барыйм, киңәшеп карыйм. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Оп, оп, исәнмесез, Шүрәле абый. Исәнме, куян дус. Башыгызны ник түбән идегез, Шүрәле абый? Яман хәлләр, куян дус. Гафият исемле малай әкият яратмый. Ай-яй-яй, бик начар малай икән. Син сөйләмә, мин әйтмим, куян дус. Ай, Гафият, вай, Гафият. Ой, ой, ой! Исәнме, урман сарыгы! Шаяртма, бүре, кәефем юк. Ни булды? Бер малай мине юк диде. Ничек юк диде? Ул әкият яратмый торган тәрбиясез малай. Кешеләрнең берсе дә тәрбияле түгел. Бер сарыкларын тотып алганга мылтыктан аталар. Көтүдәге 1000 сарыктан бер сарыкларын жәллиләр. Юк нәрсә кайгыртып йөрисең. Әй, бүре, сиңа зарымны сөйләгән мин юләр. Уф, сазлыкларда шуып, йөреп ардым. Эч поша, эш юк, явызлыкларымны күрсәтергә җай юк. Бер ялгызым кайгырып йөрим. Явыз көчләр юашландылар. Дию пәрие телевизор карап утыра. С-с-с! Убырлы карчык та эшләрен көйләп җибәргән, яңа өй җиткергән. Мине кунакка да чакырмыйлар, оныттылар! Туктале, сынап карыйм, минем турында ни уйлый микән убырлы карчык? Кәрлә кыяфәтенә керим дә, минем турындагы уйларын белим. Чыш, пыш, шапьюн, бәнҗе, шәмбе, атна кич, уйнына да бик кирәк. Бер атласам, бер адым, бер сикерсәм, өч адым, ун сикерсәм, ничә адым? Кемнәр әйтә җавабым? О, сәлам, миалка, әбиеңә сәлам әйт. Үз әбиеңә сәлам әйт, хулиган. Мяу. Минем әбием юк, миңа рәхәт. Убырлы нәрсә эшли? Радио тыңлый. Убырлы карчык радио тыңлый, имеш. Кем ул анда чәрелди? Сәлам, Убырлиянка. Хоп! Бирмим мин сиңа Убырлиянка. Үземнең матур исемем белән мин Убырлы әбекәй дидем. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, синең исемең бик бәләкәй мәсьәлә. И котсыз! тавышың, ни көең юк, ниләр кыландырып йөрисең? Юха еланда кунакта булдым. Тапкансың йөрер урын. Ә нәрсә, ярамый? Ярамый дип әйтмим, килешми. Нигә? Ул кирәгеннән артык зәһәр. Зәһәр! Брысь! Ә син зәһәр түгелме? Сәлам, Шуралька! Ни дисең? Шуралька дим! Тибеп очырырмын, кәтүк! Бозма исемемне! Бу абзаң Шүрәлиев Шүрәле углы Шүрәле була. Бик белеп тор, энем! Мактанган булган кысылган бармак. Сакалыңнан тотып селкер идем, миңа кадәр сакалыңны кешеләр йолкып бетергән, кит, буталма. Убырлы, мин синең яныңа килдем. Ни бар, Шүрәле? Әле генә бер адәм баласының җырын тыңладым, шунда ул әйтә, Дию пәрие дә, убырлы карчык та, Шүрәле дә юк, ди. Ничек инде юк? Әкияттә без бар, дөрес түгел. Шул малайны акылга утыртырга иде. Ничек итеп? Син бит хәйләкәр. Дию белән сөйләшеп карадыңмы? Эй, ул минем белән сөйләшми, көлә генә. Тик торганда мәшәкать тудырдың. Яле, миңа алып бир трубканы. Hello! Hello! Саесканмы? Мине дию белән тоташтыр. Hello! Диюме? Хәлләрең ничек, картлач? Начар? Йомыш бар иде шул, килеп китә алмассыңмы? Үзем килә алмыйм, себеркемнең пропеллеры сынык. Синең бит Мотоциклым бар. Рәхмәт, көтәм. Киләм, ди, телевизордан футбол карап утыра. Бигрәк инде сез кешеләр сыман кыланасыз. Туктагыз, мотоцикл тавышы! Фо, Зан. Йә, нәрсәгә чакырды? Футбол беттеме? Счет ничек? Икедә ноль. Куяннар шәп йөгерә. Но аюлар көчлерәк. Ике куянның башына җиттеләр. Нәрсәгә чакырдың, вакытым юк. Менә Шүрәле килгән, ярдәм сорый. Ярдәм? Нәрсә тагын бармакларыңны кыстырдылармы? Юк, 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 юк. Бер адәм малае миңа әкият кирәкми. Боты бер тиен, шуңа күрә әкиятне дә укымыйм, ди. Шул малайны акылга утыртырга иде. Ничек? Шуңа күрә сине чакырдык та инде, дию. Юк белән маташмагыз! Алар минем исемемне ишеткәндә бер кызардылар, дию, сабырлан. Ничек инде юк дип әйтә? Ничек? Ничек? Уф, йөрәк сикерә. Убырлы, китер әле солидол. Сәлидол түгел, валидол, солидол нефтьтән ясалган. Күп белмә! Катлаулы мәсьәлә. Убырлы, китер әле телефоныңны. Алло, төлке, төлке дим, дию шул. Приказымны тыңла. Каз түгел, ахмак, приказ дим, приказ! Урмандагы бөтен явыз кешеләргә хәбәр ит, дию җыелыш үткәрергә җыена, диген. Убырлы карчык өе кырында. Килсеннәр, тиз килсеннәр! Бетте. Мә. Мин каз. Карабас бернигә дә карамас, армас, талмас, суксаң, аумас, аңа беркем дә чыга алмас. Фу! Ник чакырасыз иттең, Дию? Җыелып бетик. Киләсе килгәндер, сүзеңне әйт, вакытым юк. Кем юк? Юха елан күренми. Аның кирәге дә юк. Шулаймыни? Шулай шул. Шулаймыни? Шыңлашыгыз! Бүген урманда булган шундый хәл. Бер адәм малае әкият ул ялган дигән, шуңа күрә укымыйм мин аны дигән. Шул малайга каршы чара күрергә кирәк. Ул безнең турында язган әкиятләрне укырга тиеш. Әйе. Аңламадым, Дию. И, аңгыра син, Карабас Барабас! Сакалың үскән, акылың үсмәгән. Ул бит безне юк дип әйтә. Ничек инде юк дип әйтә? Толстой мине каян алган? Пушкин мине каян белгән? Тукай мине каян тапкан? Халык мине каян алган? Шулай булгач, нишлибез? Әкият укырга өйрәнсенме ул, ул адәм малае, юкмы? Әйе! Миңа сүз бирегез. И, утыр, Сәләмә, синнән юньле фикер чыкканы юк. Кәрләдә дә булдымы рәтле сүз? Кәрләдә булмаса, миндә булыр. Чыш-пыш шапьюн, пәнҗешәмбе атна кич, больно надо бик кирәк. Ә миңа сүз бирәсезме? Безнең арага да сихасыз була алмыйсың. Алмыйм. Мин сезнең сыман мескен түгел. Ә хәзер инде мине тыңлагыз. Сездән иң хәйләкәре мин. Кешеләрдән дә каршы миннән күбрәк көрәшкән көч юк. Яратмадым мин бу кешеләрне, яратмыйм да. Ә бүген мин нишләргә тиеш? Ниндидер бер адәм баласын әкият укытырга тиешме? Юк, бу миңа ошамый. Кеше надан булса гына миңа файдалы. Надан булсын бу адәм малае, әкият укып гыйбрәт алмасын. Миңа шушы яхшы. Сүзем бетте. Юха, Юха елан сүзен ишеттегезме? Аннары ишетмәдек димәгез. Юха елан дөрес әйтә. Дөрес, дөрес, дөрес. Туктагыз, таптым. Шәкәйлә Сөйлә, сөйлә. Сөйлә, сөйлә. Без барыбыз да явыз кешеләр, әйеме? Әйе. Һәм без бу адәм баласыннан явыз көч ясыйбыз. Ягъни аздырабыз. Йә, нәрсә уйлыйсыз? Ярамый! Адәм баласы безне белергә тиеш.